Сәлем, дуслар! Сәлем. Дуслар, мен сезгә бер шигырь әзерләп куйдым. Бүлмәдә шыршы агачы, ул яшелдән киенгән. Шыршы да урманнан безгә бәйрәм итәргә килгән. Дуслар, без бүген сезнең белән менә шундый шыршы рәсемен ясарбыз. Башладык. Бу рәсемне ясар өчен безгә гуаш буяулар, мамык таякчыклар һәм аларны куяр өчен берәр тәлинкә, гади карандаш һәм зәңгәр төстәге катыргы кирәк булачак. Иң элек гади карандаш ярдәмендә катыргыда эчпочмак ясыйбыз. Ул озынча формада булсын. Хәзер берничә мамык таякчыкны алабыз. Рәсемдә эз калдыра башлыйбыз. Мамык таякчыклар ярдәмендә эчпочмакның эчке өлешен буяп чыгабыз. Хәзер ачык төстәге яшел төсне алабыз. Һәм мамык таякчыклар ярдәмендә шулай ук рәсемдә эз калдырырга керешәбез. Куе зәңгәр төсне алабыз һәм шыршыбызга күләгә кертеп чыгабыз. Дуслар, безнең шыршыбыз әзер. Хәзер әйдәгез әле, ылыслы агачлар турында кызыклы видео карап китик. Шыршы, нарат, ак шыршы, эрбет, артыш, кипарис – бу агачларны без ылыслы агачлар дип атыйбыз. Аларның яфраклары урынына яшел һәм очлы ылыс бөртекләре үсә. Мондый агачлар көз көне ылысларын кыйып бетерми. Шуңа күрә җәен дә, көзен дә, кышын да, язын да ямь-яшел булып кала. Ылыслы агачлар безнең планетабызда бик күп еллар элек, әле җирдә кешеләр яшәмәгән вакытта ук барлыкка килгән. Мәсәлән, Швециядагы Картикко дигән шыршыга 10 000 яшь. Ылыслы урманнар бик күп бөҗәкләр, хайваннар һәм кошларның өе дә әле ул. Кырмыскалар җиргә кыйылган ылыс бөртекләреннән зур оялар төзи. Аюлар сынган яисә киселгән шыршы төбендә өн казый. Тиен ылыслы агач куышында оя кора. Тукран шыршы яисә нарат күркәләрен һәм кайры кортларын, пошый яшь нарат ботакларын ашый. Кыртышканы күркәләрдәге орлыклар белән туклана. Кышын ылыслы урман хайваннарны һәм кошларны салкыннан саклый. Шукыр дигән кош мәсәлән, кыш көне куя шыршы ботакларында оя кора һәм бала чыгара. Куян салкын бораннардан яисә ерткыч хайваннардан саклана. Ылыслы агачларның кешеләргә дә файдасы бик зур. Нарат йортлар һәм зур кораблар төзү, йорт җиһазлары ясау өчен менә дигән материал. Ылыслы агачлардан уенчыклар һәм музыка уен кораллары ясыйлар. Кәгазь һәм карандашлар, теш пастасы, сабын һәм кремнар җитештерәләр. Тагын ылыслы агачлар бик яхшы ягулык. Ылыс бөртекләрендә һәм күркәләрдә салкыннан саклый торган С витамины бар. Алардан дарулар ясыйлар, татлы кайнатма пешерәләр. Достым, синең гәрәбәдән ясалган бизәнү әйберләрен күргәнең бармы? Бу кыйммәтле минерал ылыслы агачларның катып калган сумаласы ул. Тәмле исле матур шыршыны яңа елның иң төп бизәге дип саныйлар. Шулай да без сиңа бәйрәмгә ясалма шыршы сатып алырга киңәш итәбез. Чөнки агачны кисүе генә җиңел, үстерүе бик авыр. Зур булмаган бер шыршы үстерү өчен 10-15 ел вакыт кирәк. Видео сезгә ошагандыр дип уйлыйбыз. Без дәвам итәбез. Шыршыбызны бизәүгә керешәбез. Моның өчен безгә бары тик бер мамык таякчык һәм ачык төсләр кирәк булачак. Без сары төстән башладык. Хәзер кызыл төскә дә чират җитте. Дуслар, хәзер рәсемебезгә кар бөртекләре өстибез. Моның өчен ак төстәге гуаш буяуны һәм бер мамык таякчыкны алабыз. Менә шундый кар кертләре ясыйбыз.
Рәсемнең өске өлешенә дә кар бөртекләре өстәп чыгабыз. Дуслар, менә шундый матур яңа ел чыршысы килеп чыкты. Без аны гап-гади мамык таякчыклар һәм гуаш буяулар ярдәмендә ясадык.